Зейде карате Кекусинкай буенча Татарстан беренчелеге узды. Ярышларга республиканың төрле шәһәр районнарыннан 300дән артык яшь спортчы үз көчен сынарга килгән. Мәртәбәле спорт чарасын ачу тантанасында катнашучыларны башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев сәламләде. Действительно, сегодня на нашей гостеприимной земле приехало 310 участников из 9 муниципальных районов нашей республики. И то, что сегодня на параде участвуют все абсолютно воспитанники, все участники, это говорит о том, что движение карате Кёкусинкай это не только очень правильный с точки зрения патриотического воспитания вид спорта, но он и прививает дисциплину, порядок. И, конечно же, ребята, это все вам пригодится в жизни. Кечкенә кызларның келәмгә чыгып карате хәрәкәтләре күрсәтүен тамашачы тын алмыйча карады. Спортчылар югары техник алымнар күрсәтеп һәр кайсы җиңүгә омтылды. Әлеге ярышларда җиңү спортчыларга Россия беренчелегендә катнашу мөмкинлеге бирә. Отбирается сборная республики для участия в дальнейшем в Приволжском федеральном округе, первенстве Приволжского федерального округа и первенстве России. Приволжский федеральный округ будет уже достаточно быстро, через 3 недели в городе Казани, и первенство России в городе Санкт-Петербурге. 4 призеров попадает напрямую на первенство Приволжского федерального округа. Зейданның әтиле улы Владимир һәм Алексей Ревеннар кул астында шөгыльләнүчеләр яклады. Ревеннар шәкерте Даниил Павлов карате белән 7 яшеннән шөгыльләнә. Спортның бу төрендә тәҗрибәсе зур, җиңүләре дә күп. Карате Кёкусинкай я занимаюсь около 11 лет. Спорт в первую очередь мне дал здоровье, крепкую силу воли. За 11 лет у меня немало успехов в спорте. Каратешылар югары техник алымнар күрсәтеп турнир җиңүчеләре һәм призерлары булдылар. Зей спортчыларына исә тиңнәр булмады. Алар беренче урынны яулады. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.